Унынчы апрель Ураза гаете көнне Зәйнең үзәк мәчетенә иртәдән халык агылды. Бәйрәм Коръән аятләре уку белән башланды. Килүчеләр бәйрәм вәгазен тыңлыйлар. Ураза гаете белән барлык мөселманнарны район башлыгы да тәбрикләде. Разиф Кәримов районның төрле тармаклар эшчәнлегенә бәя биреп, тыныч тормышлар теләде. Республика Рәисе котлавын ирештерде. Ураза гаете белән котлыйм. Ураза гаете мөбарәк булсын. Тоткан уразаларыгыз, кылган гамәлләрегез кабул булсын. Аллаһу әкбәр. Мөселманнар иңгә-иң басып гает намазы укыдылар. Мәчеткә килүче өлкәннәр арасында бәйрәмнең әһәмиятен белеп намазга басучы балаларның булуы да матур күренеш. О, будем чай пить. Бу көнне мәчет ишегалдында өстәлләр көйләнде. Мөселманнарны тәмле пылау, кайнар чәй белән сыйладылар. Мондый изге гамәл һәр гает бәйрәме саен уздырыла. Ел саен мәчет территориясендә 100 литрлы казан асып, 300 дән артык кешелек бәйрәм пылавы әзерләнә. Ураза бәйрәме өч көн дәвам итә. Гает бәйрәме районыбыз авылларындагы мәчетләрдә дә матур итеп билгеләп үтелде. Адилә Борһанова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.